kunsa güller tivrelemiken Kubelek güllerge kunsa güller tivrelemiken Ulda beni sağınganda kubeleğim tügerek Asıl kuşum sandım başım jırlap tivrelemiken Ulda beni sağınganda kubeleğim tügerek Asıl kuşum sandım başım jırlap tivrelemiken Kubelekler bir kuballar lakin ışkanı sirek Kubelekler bir kuballar lakin ışkanı sirek Uzun etin kubelek ne kubeleğim tügeregim Asıl kuşum sandılaş saylı belirge gerek Uzun etin kubelek kubeleğim tügeregim Asıl kuşum sandılaş saylı belirge gerek Şap buldu mıydı? O şap buldu. Rezil. Dostum, bu jır Bulgar pремиясы alırlık mı yok mu? Javit abi, biri tugul, bişini ala. Da? Sendagi moң, sendagi biostaliqlari. Ko'rmanglar gina. Ko'ramiz. Ko'ralar. Hurmatli do'stlar, hurmatli tomoshachilar, Kamit Javitni yaratib kutib oluvchi millatdoshlar, bugun shundan da Bulgar pремиясын oluvchilar, shul ismga, shul statuyaga da'vo etuvchilar, qapqatib najila, shunga ko'ra men birinchi qo'noqlarimizning eng yaxshilarini hem de en keraklisini chaqiram. Ul da bo'lsa Bulgar radiosuning bosh muharriri Ilfar Karimov. Hoppa! Şap jırladın Javit abi. Şapsırmışa bulmaysan ada. Ya, yarar. Allah bilir. Nosiga biyu boyunca biriga deb turamiz hali. Men ko'balakni jırlaganda sen pattonsovkaga chiqarsin ya. Обязательно. Hurmatli do'stlar, shundan da Ilfar do'stim. Big shot. Mana bugun big jiddiy siylashuv bo'lacak. Bunda shoir o'za bo'larga mumkin. Ammadan keyin bunda jiddiy siylashuv, bunda sho'xir-mo'xir yo'q. Yo'q. Kim nindi premiya olgan, nishig olgan, kurajashiga borganmi, narsa ishlagan, bunda jamoat borsida g'odiy ham durust. Kelishasizmi? Oşıqlık kiritamiz bugün. Oşıqlık kiritamiz, çünkü oşıqlık kiritmishi bo'lmay, shunga ko'ra chaqiring hali. Ayda. Tomoshachilar kutaydi, jamoat. Shundan da bugun bit shunday kun. Mana ko'rasi kela. Mana Razil. Mana sen garmoningni tortib, har birisi chiqqanda motor etib o'ynab tur, yaraymi? Bitib, motor etib, sinab qarab chiqaring hali. Chaqiring kelasi qonog'imizda. Demak, kelasi qonog'imiz Bulgar radiosuning shtatniy shoiri. Ertangi shay topshiruvindagi jumg'a jırlarının avtori ham boshqaruvchisi Tataristonning otqazangan artisti Rustam G'ayzulli. Qo'shiq yeymasdan ishlaymiz. Hayda Rustam, hop. Bittimi? Bosh. Nihal. Başlaganıyım, kunlashdi bitirdi Razil. Yo'q, To'xtali, balag'im ko'tarildi. Yara. Isanmisiz? Sen ilme, biruk ilme. Yara bak, o'zim tuzatib qo'yaversin. Bu kerakmas Javit abi, durust anglamaslar. Men sening halingni anglab, tomoshachilar oldida uyatga qola ko'rma, yirtila ko'rmasin shalbarim deb turadi. Ya men bit maxsus nini olam degan. So'zla jila turadi. Ko'p yirtdi meni binolarni. Sen o'zingda bir jilasın, bir kengayasin, shafqatmali kishisin. Allohga shukr, aliga siz stabillik. Şulay. Men bilasizmi Rustam, hali men sening imi shunday vaqtlarini xotirlayman. Hatto sen salti aylana turganing. Yugurib bugunmi? Javit abi 40 ga jetam. Tan tuzilish anday mumkinlik bermay orqasizlik 40 ga jetammi? 40 ga jetam. To'xtarga vaqt. Menga narsa deb aytirga endi bunda. Dashvit oldi. Ko'rishigani. Salom Ilfar. Ko'rishigani. Dega ko'rishay ekanda bir abzi bilan endi dega atisi qizi shulay ko'rishalarda ekan. Aytay ekan endi, "Ey qizim, bireli uchlarini konfet solayman" degach, "Atinikini solg'iz." Bigrek aqlli bola. Yo'q, atini uchlari zo'rab turadi. Shunga hurmatli do'stlar, hurmatli qo'noqlar, mana
Bulgar Radyosu'nun alıştırgısız alıp baruşusu, irtengi şeyini temlep tamашaçılarımızga, radyo tınlavçılarımızga her vakitte de temsiz bulsa da temli deyip takdim etüşü, Rüstem Gayzullin bizden aramızda Tatarstan'ın atqazan artisti. Rüstem, sen baya oturasın, bunda oturalım. Baya yeter şunda oturam. Ara tığında otur. Buna mı? Ata sen bütün efirini kaplaysın. Hele bunda Oturayım mı indi? otur, basıp dur, konaklarını basıp karşılarına girer. Basıp karşılamız, motor itip uzatamız, anla rahatlanıp oturabız. İlfar. Tağın kimler var? Міне қазір Жауит абай Bulgar Radyosu'nun tağın bir alıştırgısız olup barışısı, şiber, zavıklı, sahnede topşuruğunu olup barışısı, Aygül Hayrullin şakırıgalı. Bu kadar kılangaç indi. Әлі Aygül, мен айтам, шығып қына басар, матур етіп, ғадаттағы шаным етінді. Her vaqытта жықша мен аға ұшырашқан сайын эфирда, мен айтам, Aygül keyiflerin шеге. Жауит абай, хава тұрышы көбік енді, урамдан енді хава тұрышы, мен шундай, яңғыр яуса яңғыр, бұлыт болса бұлыт, но буран болса енді, яқын келерлік түгіл. Шақ бұлайынды Жауит абай. Шығып бұлайғына айтарсың ба дегенім. Ал сана да риза, Aygül. Біздің яшар 18-де бит біздің 40-та түгіл әлі. Шоңа көре әйбәт сілкінәбіз, Тағын бір тапқыр әрекетләнәбіз. қабатланышыларға. Рүстемнікі де әйбәт болды. Аның шығып бұлай түгін итірап ет. Жауит абай. Тала. Білмейм, түгел яшыңны әйтмейм, әйтәді алмейм әйме, но Aygül шыққаш дәртләндің малай, дәртләндің. Көбелек кібік кіні ашы берді Жауит абай. Пробуксовкалар білән қозғалдың байды. Буксавайт етмейм, потому что шиппалар мені манда. Алыштырдым. Хәзір бик буксавайт етіп болмай Рүстем. Хәзір бик селкінсен қом құйыла. Қайып еғылмасқа әйбәт бол, Жауит абай. Aygül, senin шушы яғымлы, мұңлы үйме, бірай күгілерге, юреклерге сарымай болып тұра тұрған тауыш... Жауит абай артық мақтап жібермейінді. Yok mu? Оқтамайым ма? Білесің мен нәрсетегі артық мақтаған қонақ қызын. Sen konak түгел. Sen konak түгел. Sen енді қадір бұл тапшыруға үшінші тапқыр келесің. Sen қадір өз кіші. Соңғы тапқыр келгенде бик тыйнақ қына болып келген едім мен. Мен қатырлеймін ол тапшыру, оны кәмет Жауитта қапқа түбінде, міне шол тіге мақтаған қонақ қызы кеп отырдық еді сен онда. Соған көре, бүгін рахаттарып, жайылып кетіп сөйлесуге мүмкіншілік бар. Не үшін мақтайым шыннан да? Bulgar Radyosu'nda, хужағыз мында. Соған көре, мында yok бар кіші эфирға шыға алмай, мында әр бірісі текісіні біле тұрған, компьютерда үш ете біле тұрған, зауықлы, мотор етіп, керек жердегіне сөз қыстыра біле тұрған импровизацияда, мында жамағат, мында бүтін яқтан келген болырға тиіш. Міне сіз шундайлардың бірісі. Жауит абай, бик зор рахмат сізге, сіздің ауыздан мындай сөздер ешті. Бик мәртебе менің үшін. Рахмат, мен аны кішігіне Рүстемге де ұшла деген. Үшінші күн кімге? Үшінші күн кімге? Ода көп. Әйіптәге? Иртәгені. Құрметті достар, құрметті тамашашылар. Міне, шынанда бүгін шындай состав, шындай қапқаты ve қонақлары бірсіннен бірсі мотор, бірсіннен бірсін ішкәбейлі. Шақырыг алтаған бірсін. Әйләлі, иңді ішкәбейлі чақырады Жауит абай. Әскерт! 6 тапқыр Bulgar Radyosu Milli Muzikal Premiyası laureatı bulgan Vinaris İlyege! Nişkabel! Ay. Biz Мен oyaqqa basmasağına yarar gitti. Vinaris Baytkaya biz sikir koydular. Vinaris, havmağız. İsen misiniz? Kanallarda bu taraflar. Здравствуйте, I love you, fantastic, okay, Google. Hello. Bulgar Premiyası. Бекшат, көрішуімізге. Ең мүхиме сау сәлемет. Әлі аралашабыз, әлі көрішәбіз, әлі ұшырашып тұрарбыз. Менә шу шатлықлы мәшәқәтлерде, шушындай ұшырашулар көбірек болса дей. Әйінді 6-шы тапқыр деп әйткәш, өзіңе дә рәхәт болып кеткендір, шулай бейт. Оша тамит ол 6-шы тапқыр болғайшы. Ол әлі шоколадный премиям yok. Vinaris kaşındı ilege бұғай. Оршысы келе башлады. Ярар. Винарис, менә биюің, име, Рүстемнікі де нормальны. Aygül'nüki de нормальны. Қалғаннары фит. İlfar'nıkı da нормальны. Но сенекі енді, менә білмеймін енді, шул қадар ұшып көбелек кебек қонасың. Әгер де бұл премияны сеңе бермеген болсалар, сен бұлай беймесің. Шулай. Мен әлі Мен қатырмын. әлі білесің шпағатқа да отырған мұғы. Аха.
Ну, бүгін шалбарлар икенші, шуға көре отыра алмайм. Отырмай кірмейді. Отырмасқа да. Шықпетәріп алырмыз Жоқ, мен Отырам мен. Тұруға ауыррақ болашақ. Мен бәлеке жақта шулай шпагатқа отыру бойынша бір тапқыр бақасаштым. Һәм мен ұттым. Да? Шпагатқа отырасың бұл дегеш. Қапшық бауы шпагат кетіріп қойдым да отырдым шуларға. Олай да әрі бітінді. Ярай. Да честно битеймді. Аллаға шүкір. Винарис, Бекшат, исен сау, мотор етіп, ижат еттерге ясын, тағында мотор премияларын алырға ясын. Урын сиңа мақсус, мына мұндан енді. Рахмет. Да. Уртасы. Қырғана отыр. Yok min. Onda şılata. Нормально. Жеңе сұрап қойдым. Расходты менен тұталар. Тоқташы бар. Ол шаяра білген жігітті, шаярағанды ярата бұл. Шона кіра, ол біле, Әлі сөйлербіз анда нешік сәхнеге шығарғандарын бір yola. Соңырақ енді. Әлі соңыра, отырғаш. Ярады. Отырғаш. Біреу, екеу, үшеу, дүртеу, бешеу, алтауына шекілі. Жүрегінде отылар яна, кімдір жетмеш екілі. Жетмей жайт абай. Шәп жыршы, автор башқарушы, Татарстанның от қазанған артисті, актриса Лейсен Махмутова. Заласың ба? Мен сені көрмейді залындасын, ты заласың ба? Бітір бұл. Ну, мотор еттірі бітір болмады. Лейсен, енді мұндан да артыға ярамай. Чүнки келген сайын шулық движение. Баярып құна екен. Сенің бәрі шушылай етіп, дауыл болып келіп шығылың еме. Мұна қапқа түбіні шәкін сібірілмәм келіп, ұзандар білән түбішіп шарышып кәшті. Рахметлер яусын, мені күткенсіз екен. Әлі сенің тұрдағына сөйлеп тұрады. Иштім шейнеп тұрайды солай. Yok, нәрсе deyip сөйлейді дегіздейін. Нәрсе деп? Келмесәгіні ярар еді. Келдім әлі. Қоя басын. Сенсіз қапқа түбінің яме yok. Yok. Чүнки мұнда мына шошындай фактуралы бүгін специально габаритларына қарап жидық. Мен сезем. Инсі болуылар. Сонда қоян келі білектіңсің олай. Противовес. Случайно ғына. Мен әлі бек матурлығы шыңгіде келіп Ошып отырдым. келдік мен, ошып. Бір нормальный кіші болырға тез бетінде арабызда. Біз қазір не нормальный ма? Да. Нормальный. Біз просто матурлар. Матурлар. Лейсан, бағырым, шын көңілден құттылайым. Әлі сені бірінші бұл премия ме? Yok. Екінші премия, екінші бит әлі, 6-шы түгел. Yok. Аллаға шүкір, келешекте де алырға ясын, рәхәтін көреге ясын, тамашашылар көрсінлер, яратсынлар, сенегінде көп қырлы таланты ясын, екенін біз әр вақыт қарап, біліп, үйреніп, күзетіп тұрабыз. Әлі сен бит әлі жырлар жазасың, текстар жазасың, жырлайсың, бейсің, әлі театрда Өзім өнесің. де ғажепленем нестігіне. Бір кішіге бұл қадар талантны құдай үйіп тәбелеп, Нормальный шақ түгіл еді, нормальный. Олар екеуіне бейді. Бірсі сен, бірсі мен. Дөрізді рахмат, құрметті қонақтар, әйдіңіз әлі, отырайық әлі, рахатланып, Лейсен, отырамыз. Әйдері. Міне, оптимист боларға керек. Келішесің бі? Дүнияда оптимист боларға керек. Келішем. Ана бір ирде айта екен, менің қатыр шұлық қайдар міне оптимист, хатта 9-шы этажға, тәрәз жуарға міне, но квартирның ашқысы на всякий случай халат кісесіне сала демекені. Түшсә мінерге ме? Міне, сондай дәрежеде оптимист боларға керек. Келішесің бі, жоқ му? Мен енді көп сөйлемеймін, чүнки бүгін сөйлер үшін мұнда қожалар бар. Мұнда меннен де ұста сөйлей тұрған Бұлғар радиосының алып барушылары, алып қайтушылары, экономистлары, шетоғатлары, бухгалтерлары, завскладлары, ғыммен сөзге кісеге кірмей тұрған кішілер бар. Һәм енді керек шақта ойнап, жырлап, бейіп, көңіл аша тұрған һәм енді ямағат көп қырлы талант иелері. Мен бек шат. Шоңа көре сөйлешмеші тұрсам да бұла. Сөзді сізге берем. Сөйлешейм ме? Сөйлеш. Теге бір қатында айта екен, иріне иртен тұрғанда, сен бүгін түнде саташып сөйлештің? Ире, қадір жұқлағанда да сөйлешірге ярамай мекені. Сөйлешеміз, Илфар. 9-шы тапқыр. 9-шы тапқыр 11 декабрда. 11 декабрда. Онлайн, яғни турдан тура трансляция. Тамашашысыз.
Узачак Булгар радиосының милли премиясын тапшыру тантанасы. Бу бик зур эш. Бик зур эш. Без менә инде ел буе әзерләнәбез. Җавит абый менә узган ел декабрьдә узып киткән иде. Яш чикләве 6+. 6+. Инде телевизор каршында балаларны куып кертеп җибәреп булмый бит инде. Карыйлар инде. Безгә иткерәсең бит әле ел сайын. Шулай 11 декабрьдә кичке 6-да ТНВ каналында башлап җибәрәчәкбез. Реклама түләүле, рәхмәт. Я, ни өчен әйтәм, теге онлайн дигәч инде теге берәү шалтырата икән бит, әдрәк кабып алганда инде. Алай сәмсез. Мин кая эләктем? Шунда. Мин телефоннан сөйләшәмме? Юк, сез телевизор аша сөйләшәсез. Хәрәкәт. Бу онлайн телевизордан күренәмме ни? Мин бит әле трусикта кимәгән дип әйтәләр. Шакыра. Онлайн булгач инде бүтән тамашачылар да телевизор каршына утырырга тиеш. Үтүкләп куйдык инде. Үтүкләп куйдык. Без киенгән булабыз. Киенгән буласыз. Телевизор каршына килеп утырып, рәхәтләнеп тамаша кылырга мөмкин булачак. Булгар радиосы милли музыкаль премиясын башка елларны бит инде без менә пирамида уздыра идек, анда меңләгән кеше җыела иде. Ләкин узган ел менә безнең беренче тапкыр онлайн узды һәм 600 меңгә якын тамашачы турыдан-туры трансляциядә караган. Инде быел да шулай булыр, тагы да артыр тамашачылар саны. Бирсен Ходай, бирсен. Әле үткән еллар карамаганнар да бу ел карарлар, Алла биргән булса. 11 декабрь, хөрмәтле дуслар, бүтән эшне ташлап, телевизор каршына килеп утырыгыз. Ул көнне Камит Җавит булмаячак. Шуңа күрә Камит Җавитне ничек яратасыз? Менә Булгар радиосы премиясын тапшыру тантанасы да шулай булырга тиеш. Менә бу җегетләрне мактадың, бу кызларны. Рөстәм нәрсә эшли бит? Алып барам, алып кайтам. Рөстәм әлеге тантананы инде беренчесеннән бери алып бара. Бер генә ел алып бармыйча калдым иде. Шулай бит. Нишләп? Уволить иткән идек без аны. Мин бит пауза алып торган идем радио тормышыннан. Шул вакытта мин сезне үткәреп карадылар. Әллә ди уңмады буга ел. Менә мин 8нче сабап барам хәзер. Сиздем мин аны. Сиздем Рөстәм. Нәрсәдер җитми буга диде. Нәрсәдер җитми. Чөнки сине чыгып басуың име, ул бит инде шулай сөйләшә белү дә кирәк. Әле бит әле тегендә язылганлыгы гына түгел, импровизация да кирәк. Шулай бит. Шуңа күрә молодец. Айгөл, ничек хәлләр? Аллага шөкер. Менә бу юлы сөйләштерәсе килә бит. Ато менә ашыгам эфирга барасы бар. Капка төбендә утыра алмый шулай итеп утырадыр. Бүген иркенләп сөйләшәбез инде. Әйе, ул вакытта сәхнәдә иде бит. Шулай ук яздырасы вакыты иде, тапшыру вакыты иде. Шуңа күрә ашыктым инде. Һәркемнеке үзенә кадерле бит. Бүген Коръән шуфәлән юктыр бит. Юк, Аллага шөкер, иркенләп утырабыз бүген капка төбендә. Ашыкмыйм. Кунакка килгәч, бер иркенләп рәхәтләнеп утырырга кирәк. Шулай бит, җәмәгать. Менә бу якка килим әле. Сез алып барасызмы, алып кайтасызмы, юкмы? Мин тамашачы. Тамашачымы? Иң бәхетле кешесез. Тамашачы. Бик таләпчән тамашачы мин Җавит абый. Коркып торабыз. Әйт әле, менә синең сәхнәдә тапшыруына килгән артистлар премия алганнары бармы арада? Барысы да. Барысы дамы? Барысы да. Димәк, хөрмәтле дуслар, сәхнәдә тапшыруында катнашкан артистлар гына премия ала икән дигән фикер туа. Неправда. Алар яхшы мәктәп уза. Һәм аларны тамашачы нәкъ менә шул тапшыру аша яратып кала. Әйе, монда бит тамашачы тавыш бирә. Яраткан җырына, җырчысына. Минем максат менә тамашачыга шул җырчыларны яраттыру. Бүтән яктан ачу. Әйтәм Әллә теге. нишләтеп ачып бирә алалар җай. Шаккатап аннан ябыла алмыйча йөриләр. Менә бу якка килгән Илфар. Менә бу династия дип әйтсәм инде, бу нәселнең име шул кадәр талантлы, күп кырлы, менә татар сәнгате өчен, төрки дөнья өчен шул кадәр талантлы шәхесләр биргән бу фамилия име, бу исем, бу нәсел. Менә арада бүген Ләйсән. Ләйсән, бәгърем, кәефләр ничек? Сине күргәч нәрсәдә булса сөйләсе килә. Или син сөйлисең, или минем сөйләсе килә. Сөйлә. Айлыгына кытылды бу. Юк, мин сөйлим. Чөнки Хәл әйбәт. әйбәттер инде. Әйбәт. Әкренәп кенә яшәп ятабыз. Инде менә хәзер премияга барабыз дигәч инде гомумән яшисе килә башлады. Чынлапмы? Әле моңа чаклы килмидер име? Ну как-то теге менә монда бит и премия. И статуэтка. И теге әйберендә бирәләр, теге тактасында тоттыралар. Элеп куям, ия кайтам. Түр башына куйырмын шушын ине. Ничек яшәгәнсең син моңа Мин дә шулай менә шуны уйлап утырам менә. Узган ел бит Винарис белән икесенә берәү генә булган. Алар сугышып беттеләр бит. Шул. Ой, Винарис җиңгән, Винарис җиңгән. Юк,
Лейсан Махмутовны жеңіп болмай. Бесполезно, правильно Мында Жәует. жамағат. Өзім бердім. Мында дұрыс. Статуэтканы. Бердің ме? Бердім. Жара. Жоқ, Лейсан бик матур көрінесің. Менә ошо костюм белән премия алырга чыксаң да бик матур, Рәхмәт. бик килешә. Рәхмәтләр ясың. Хәтта менә әле карап тордым, яшәреп китте, ялга баргансыз ахры. Юкмы? Юк әлі. Пока юк. Ну, менә премиядан соң берәр жерге. Премия алуға китә. Сразу. Жоқ, теге ялга Аны барган премиясы дигәндән. зуранда. Ир белән хатын җыенганнар, ялга барырга. Аэропортка килеп кергәннәр, чемоданнарны ире, чемоданнар тегендә күчерә, монда күчереп куя икән. Хатын әйтә икән, ай җыеп та карагансың, анда пианино калды, шуны да алырга иде. Нәрсә, көләсең что ли дигәч, юк, билет шуның өстендә калган иде икән. Бәреп кына әйтәм, Аллага шөкер. Бик шат, куанычын күрергә ясын. Амин, амин, амин. Но монда Винарис кырына бармыйчы булмый инде. Винарис сен инде 6-нчы тапкыр булгач, ирегенә сөйләшми дә инде бу, бадрак кына тыйнак инде бу хәзер. Өйрәнде, моны 2нчы елга бирмәсәң, бу талап ала инде. Винарис, сен шатмы? 6-нчы тапкыр шат. 6-нчы, сен шул 6 тапкыр гына шатлангансың инде. Үштөрмөш онда. 60 шатланам. Аллага шөкер. 80 да булсын, 100 да булсын. Бирсәң Ходаем Аллаһ Бирсен. шулай. Чөнки без бит ирләр яшь бала кебек инде. Нәрсәгә булса да шатланып, куанып яшибез инде. Ана бер хатын да бит ирен 2 көн видеога төшереп ирен. Шуны судка барып ирен 2нче бала дип исбат итеп пособие алып ята икән. Байган Зөлфия апа. Без Винарис, чыннан да нинди җырлыйсың? Нинди җырың беренче премияга лаек булды? Яннарымда матур кыз бар. Мираис Кадыров иҗат иткән җыр. Кем? Мираис Кадыров, Пермь ягыннан. Мираис Әйе. Кадыров. Кадыров. Синең якташың. Кие дә сүзләре, минем якташым.
Әйтәм, Винарис, Нәрсә? киләл монда. Футболкаң зурайып беткән. Гел булай итеп җылкый икән. Искә алып тордым. Ну, Ләйсән кулына Менә ләксән. бу импровизация дигән. Бу Актриса бит. бу чудо инде. Бу Ләйсән булган Һәм җирдә бөтен җирдә мине бөтерәюнә бу. шулай импровизация. Юк, бөтерә дип Бу син. хәзер Сине хәзер импровизация дип атала инде бу. Сине бөтереп булмый инде хәзер. Син Әйе, бөтерелмәсең эшләй инде. икән. Әйе. Эшли, Аллаһка шөкер. Син фактура бар инде. Бар, Аллаһка шөкер. Әйе, Ул сүксәдә ашата бит әле. Берәү әйтә икән, диетага утырганым, кеше сүзенә карап. 2 килога ябыктым, баш эшләмей. Ми яккан ахры дип әйтәләр. Инарис, юк, мин теге, ни түгел, бер синең кебек иркилгәндә нәрсә? Көләсез что ли, минем таза булганнан? Юк, көлмибез инде, көлмибез, все нормаль, бар, 2 урындык алып кил дә утыр дип әйтә. Молодец. Менә шулай булырга кирәк. Юмор аңлаган кеше, ул начар кеше булмый. Аңа Рөстәм, менә мин Рөстәмгә карап тораммынмы? Шул кадәр радиода эшли башлагач тыйнак, шул кадәр ни, хәтта шаярмый да ул хәзер. Менә сөйләшкәндә дә шамалап кына сөйләшә. Белмим, бу театр кысасымы, бу радио кысасымы шулай? Юк, Җавит әфәнде, беләсезме, бераз бит инде еллар үткән саен дәрәҗә бит инде, аңлыйсызмы, һаман теге сикереп кенә йөреп булмый бит инде, бераз гына Қойсы жеріңді бұрып шекеріңді. Қойсы жеріңді бұрып. хәтта үземә дә әллә ничек булып китте. Хәйрин, астара, Бу астара. таш минем бакчага. Юк, 60 җиттең 6 тиенлек тақылың юк инде, җавитабы димәк. Әйтеп кенә бетерә. Радиода эшли башлана дигәннән инде тиздән менә гыйнвар башында 10 ел була икән Җавит абый, миңа да. Юбилей үткәрәбез. Үткәрәбез. Алып баручысыз. Юк, төп кунаклар рәтендә. Мин ул вакытта башкирida булам, юл расходын теге түләй. Син да? Юк, син бит өйрәнгән пиримнәрне каршы алып. Ну, а что делать теперь? Теге Илфар әйткәне бит әле, ничек сәхнәгә игълан иткәнне дип. Винарисныме? Әйе. Үзе сөйләгән ебер, кызык итеп. Бәлки син башкача әйбер турында сөйлисеңдер. Мин берсендә концерт бара. Басып сөйләсәм ярыймы? Ярый. Хәзер концерт Сабан туй микәнне. Шалбарын төшеймә. Хәзер игълан итеп, Айгөл синең белән бугайны хәтерләмим. Сәхнәдә хәзер игълан иттек тә бит инде. Винарис или егет. Теге безнең шундый бер манера бар бит инде ул барышының. Винарис или егет. Һәм җырлап бетергәннән соң, җырлар алдыннан без сәхнәдән төшеп барабыз. Винарис сәхнәгә менеп килә. Бу дәвам итә минем әйткәнне. Винарис или егет. Свинарис фил егет. Үзе теге юмор хисле булу дигәннән, әйме менә. Yok, ул беләсезме, нәрсә кая чыккан ул? Бер 15 ел элек бер корреспондент белән инде Гаптахим, беләсез инде. Шул язган инде минем турымда, үзенең теге газетада статья башта теге зур итеп Винарис или егет, а хәзер ул Винарис или егет түгел, Свинарис фил егет дип язган инде теге. Юмор. Ну я мин понял, хорошо понял меня. Битәр минем турымда язмаган. Бу язып кадине синдерсте. Юк, ул бит аны үзе әйтте безгә. Да, Михаил, гел шулай әйтәм инде. Булар мине Винарис или егет дип әйтәләр, мин үзем Свинарис фил егет. Винаристы бир тәрз иде. Карагыз әле. Бөтен дөрестлек чыга башлады. Минем исемне гомер буе әйтә белмәделәр. Минем паспортта Явит дип язылган. Башкортча Явит, урысча Явит. Әле мине Җават диләр, Җәүдәт диләр, Җәмил диләр, әле мине Җәһүд диләр. Бораңа. Синең бит тоже рубильник в виде паяльника шундый мотор. Аңладыңмы, Җавит абый? Юк, ансы бит еврейский боран дигән сүз. Юк, сез күбрәк сөйләгән саен ниндидер ниләр чыга башлый монда диде. Аллаһка шөкер дигез. Артыгы чыга күрмәсен инде Ходаем. Рубильникның нәрсә икәнен белмидем әле. Менә һәр аңлады. Рубильник паяльник икән. Да, шакырау инструментларны белү тоже әйбәт. Бер әйтә икән бит. Менә минем күршедә пианино бар. Гомер буе пианинода уйный. Ә менә икенче күрше, менә миндә перфоратор бар. Но теге пианино уйнаучыдан сорыйлар икән, син күршең белән канагатмысың? Канагат, конечно, эшләп. Ремонт бер бетә ул. Ә ул музыка бер кайчан да бетмәй. Шакырау көне-төне уйный икән.
Рүстәм. Ау. Менә мин әле тагын берәйбер ишеттемме? Әйе. Менә әле син шунда көр, шунда тамак төбе белән сөйләшә башлагач, мен әйтәм, ниндидер бер яңаша бу образны, бу бер әле эзләү белән шөгыльләнәсеңме син шундай? Қойым білдің. Менә сөйләшүеңдә сизәм? Йо, мен шөгыльләнмим. Бу мен күптәнге хыялым. Китәле. Әйе. Аны кемнән өйрәнергәдер инде. Мен ничектер эләктереп алдым да үзем, әмма шуны кырак кызык битем. И шуны камилләштерәсе килә, өйрәнәсе килә, әлегә остазын таба алмыйм, әллә Чукотка китеп торган Без сине командировкага җибәрәбез Бурятиягә, Винарис юлын каплый. Әлегә мен аны кигә сала алмыйм, теге шу. Шуны алымнарын өйрәнеп тә киләм әпәгә. Тагын итәл, тагын. Ой. Ну-ка. Монда ушак ягыра кирәк. Алай булгач уже безнең үгез күз алдына килә. Радиосында менә шундый шаманнар, күрәзәчеләр эшләй. Менә безнең Булгар шаман күрәзәче. Айгел, монда шаманлык күрәзәчелек дигәндә синең бер ролигың күзгә чалынып китте. Син анда нәрсәдер шухыр-мухыр китерәсең, ниндидер күрәзәчелек итәсең. Шуңа күрә менә бу видеога да тукталып китәрбез әле. Карагыз әле экранга, хөрмәтле дуслар. Менә мен, Ләйсән килгән бит. Махмутов да бар. Я сәхнәдәшкә барасың, я күрәзәчегә. Премиялар өчен. 2 елларда Айгелгә әйтә. Мин анда бик кызыклы тема әйтте. Менә берәү күрәзәчегә барган бит. Зря әйттеләр дип әйтте. Хатыны җитәкләп алып барган бер ирне күрәзәчегә. Күрәзәче әйтә икән, сезнең 2 балагыз бар. Миңа Чыкканда булган милли премиясы. Белмәде, 4 Күрәзәче ишетеп калганда, сез шулай уйлыйсыз гына. Икесе синеке түгел. Менә бу роликка нәрсә әйтәсе килә, хөрмәтле дуслар? Чыннан да, менә монда уйнау, менә актрисаның шул кадәр җиренә җиткереп уйнау, Ләйсән бу сиңа кагыла бәгърем. Ышандырып уйныйсың бит син. Yo, менә монда миңа бик ошый, менә ничек уйнаган, прям күзләренә чыгып, менә шушылай Мин матур башта итеп. күрәзәче буласың дигәч, шигән буласың дигәч, мин әйтәм, юк, әйдә мин Ләйсәнгә килим, Ләйсәнгә килешәрәк әлеге роль дим. Уйнысың булдырасың диләр, куркып кына кирип утырдым инде, каян да зур шундый Ләйсән утыра, мин мондай гына әйтеп, мин әйтәм, миннән чыкмас ахрысы, уйна диләр. Монда гәүдә теге сында түгел бит инде эш, күз карашы. Айгел тишеп карый. Ышандыра белү. Күзләре Тишеп утыргысыз. карый белү белән бер рәтәле бит әле белгечлек буенча актриса шулай. Сүздә юк, икегез дә шул кадәр туры килгән име? Ну, сез бар җирдә җәмәгать монда сүзне юк. Татар, ул бит бөтен җирдә дә татар инде. Ана бер судка бирәләр икән, бер татарны суд итәләр тегендә, хөкем итәләр, чыкканнар, күпме бирделәр дигән судьяга 6 ел дип әйтәләр. Монда бик кирәкле бер. Инде ничә еллар гасыр кулланыла торган әйбер. Кулланышта. Төрле төстә була. Менә шундый әйбер улан исе дә бар. Исе бар? Әйе, менә шундый галәмәт инде улаймы. Менә аны кемдер ярата. Аны хатыннар яратмый бик. Бурсаң чыга. Бурсаң кирип китә. Ну хатыннар яратмый дип әйтү бик дөрес түгел. Ул әйберне башка кешедә күрсәләр алар яратмыйлар. Хатын-кыз әйберем бу. Хатын-кызга яни торган Хатын-кыз әйберем башы куллана торган. Бик кирәкле әйбер инде ул бәйрәмнәрдә, бәйрәмнәрдә аны бүләк итәләр инде. Ул шатланып кабул итәсең инде. Бургаш керә, бургаш чыга. Әйт инде, Айгел. Әйт инде. Әйт, беләсең бит инде. Белмим. Нәрсә?
Aygül, Yok, bilmeyim. nechek bilmaysan? Men aytayım, no. Mikrofon. Necha yillar, yo'q, mikrofon tugul bit. Necha g'asrlar deb bit. İratlarını kullanmay. Ну, что вы кино ayt? Aytdik. А я знаю даже тоже, что это. Tamadi? Нет. Tatashasi? Bilmayman. Yo'q, men bu ovozim bilan aytdim. Men Yo'q, men bilmeyim dedim. Yo'q, do этого narsadir pomada. Sen ko'ryapsanmi? Yo'q, aytmayman. Pomada. Pomada indi. İnnek. Laysan Mahmudova, alqishlar. Mana bitta. Bu bit meniki. Senikimi? Zülfiye panıqı bu. Yo'q, qo'yan oldik sizmi? Bu boshi mening pomadam. Yo'qolgan pomada meni. Da. Yigit şaqdan berdi, birinchi topqir ubisha boshlagandan beri shu pomadani yaratmayman dedim. Shundaqmi? Shunga ko'ra meni bilan yurgan qizlar sotib. Pomadani sotib kelasizdim. Xotiningning ismi nechek? Albina bilani? Albina. Rustamning bu odatlarini biladiringmi? Tega bir yil qaytgan. Direkt qopqan, qaytib kirgan. Xotini tegini bunda qizil is ko'rganda o'qlov bilan monchigan tegirga. Sinlerse qon bitul. Men pomada deb turam deb aytadi. Shuna ko'ra Alloh saqlasin, isen sog' bo'ling, salomat bo'ling. Laysan. Kim bo'lak ota? Shunga bo'lak jaza. Negagina ko'rdim seni, negagina yaratdim, bilmaysan de sezmaysan de, bu dunyoda men borim, sen mening quyoshli kunim, sen mening oyli tunim, birdan biring bo'lib qina, yashaysa kela menim, nishlimingda hazil nishlimingda, qabatlayman esimingni, ko'nglimda ko'z oldimda teksin, kunni tana, kunni tana, nishlimingda hazil nishlimingda, qabatlayman esimingni, birda o'ylarimdan chiqmaysan, kunni tana, shu senin tatlı hayalim, bir kim kerakmi butan, qachon g'ana sening bilan birga bo'lur biz ekan, kunlashirida yulduzlar ko'rib bizning suyuni, bir qachon bir kimgada berma bag'rim sen meni, nishlimingda hazil nishlimingda, qabatlayman esimingni, ko'nglimda ko'z oldimda teksin, kunni tana, nishlimingda hazil nishlimingda, qabatlayman esimingni, birda o'ylarimdan chiqmaysan, kunni tana, shu nishlimingda hazil nishlimingda, qabatlayman esimingni, ko'nglimda ko'z oldimda teksin, kunni tana, nishlimingda hazil nishlimingda, qabatlayman esimingni, birda o'ylarimdan chiqmaysan, kunni tana, shu Laysan Mahmudova. Rahmat. Ay rahmat Laysan. Albatta. No podtansovka shab. Eskitkish. Shov balet shurali. Eskitkish.
Rüstem işimiz olsa nif naf naf nuf nuf demekçi. Mında bit bizde var Aygül bilen. Ay nuf nuf. Ay nuf. Şu nuf nuf dedi. Ay ya nuf nuf. Ay nuf nuf. Бик матур булды, молодцы, тырыштыгыз. Рәхмәт. Ләйсән. Сіз вообще намного способны. Ay, no senin kırda енді. Bulgar Radyosu Milli Müzikal Premiyası'nı yıkıldı. Халык сайлады бит, халык сайлады. Allah şef. Реально халық сайлаған. Суонда бекей кылыты. 11 декабрь. Пирамида. Kim bu rolikning avtori? Mana endi biz Finalist. көмәкләшеп уйлап таптык, менә нәрсәгә килеп туды әлеге роликлар. Шул ук чегән белән ролик дим инде. Менә Айгөлгә җырчылар килә бит. Айгөл инде менә үзе дә сөйләп китер, аннан һәрбер килгән җырчы сорый, ничек аларга Болгар радиосы милли премиясын? Нишләргә кирәк аның өчен дип. Айгөл әйтә инде. Сәхнәдәшкә килеш барысында Айгөл белә дип уйлыйлар, чөнки эстрада белән бәйле тапшыру, Болгар радиосындагы сәхнәдәш тапшыру, ул барысы да бар җырчыларда килә. Һәм бөтен мәгълүматны миндә дип уйлыйлар. Айгөл инде мин бит күрәзәче түгел, каян белим дигәч, менә шундый идея туды. Инде винарист белән төшергәндә менә шулай ук винаристтан да сорап туйдырып бетергәннәрдер, кайдан аласың соң син ул милли премия, ничек аласың 6нчы тапкыр инде дип. Менә шуңа күрә шундый кызыклы роликлар төшерергә. Ну, да. Әмин бала шактан утук бастырып карыйсы килә. Особенно винарист кады. Hürmetli dostlar, менә мин иң яратканым Камил Җәвитнең капка төбендә утырганы инде такмаклар. Менә нинди генә такмаклар ишетергә насыйп булмады, әмма дә ләкин бүгенгесе. Менә авторы Рөстәм Гайзуллин 15 минут эчендә генә яздым ди. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, барсының да сүзләрен карап җырлаганга һич кенә дә гаҗәпләнмәгез. Киттек! Әйдә. Тугызынчы тапкыр үтә быел милли премия. Уңга сулга таратмыйбыз, бары лайыклар ия. Эх, кара кош, кара күз, замечательная. Тугызынчы тапкыр үтә быел милли премия. Быйылда узган ел кебек тантана онлайн үтә. Артистларда, авторларда, тамашачы да көтә. Эх, кара кош, кара күз, замечательная. Миллион тамашачылар милли концертны көтә. Давай. Ниһаят үземә генә ләкте быел премия. Узган елгысын арыдым, винариз белән бүлә. Эй, кара кош, кара күз, замечательная. Илфар Болгар премиясын үземә генә бирә. Син лайык. Рәхмәт. Син давай Махмутова, брат, алай тик акылланма. Алтын саңлы тапшыралар винариз дустыңа да. Эх, кара кош, кара күз, замечательная. Алтын сынны тапшыралар винариз дустыңа да. 11 декабрда пуллан кырмыйм ял итәм, карармын Зөлфия белән мин сезгә вәгъдә итәм. Эх, кара кош, кара күз, замечательная. Тыйынванны кушып куям 11 көнне иртән. Шагыйрь, монысы инде соңга калганда гына соңгысы Җәвит абый. Ну, шигырьләр гениаль. Ну, Җәвит әфәнде, сез бит инде беләсез. Ой Алла, bu bilasın mı nişek buldu benim bu ışırlagan kuplet. Kolumdaki yüzüğümden isimleri mübarek, gökteki ay da yıldızlar da tükerek, en iyi gezin uzunşa. Uzunşa. Tango muzikamni işitsem, dolkın dolkın tibə yüreğim, dolkın dolkın tibə yüreğim. Biymişən işik düzərmim, yıldızlarda düştülər jirgə, bizning bilan tango birgə. Tango tango
sağışılı biyum. Tango tango yaşarım siyum. Tango sağışlı biyum. Tango yaşarım siyum. Tango sağışlı biyum. Tango yaşarım siyum. Tango diyen matur biyone kimler oylap çıkargan iken muzikası monlu sağışılı Miyonunda monlu var iken yıldızlarda düştüler jirge bizden bilen tango birge Tango tango sağışılı biyum Tango tango yaşarım siyum Tango sağışlı biyum Tango yaşarım siyum Tango sağışlı biyum Tango yaşarım siyum Tango muzikamını işitsem Dulkın dulkın tibe yüreğim Dulkın dulkın tibe yüreğim Bilmişen ışık tüzer mi Yıldızlarda düştüler jirge Bizden bilen tango birge Tango tango sağışılı biyum Tango tango yaşarım siyum Yıldızlarda düştüler jirge Bizden bilen tango birge Tango tango sağışılı biyum Tango tango yaşarım siyum Tango sağışılı biyum Tango yaşarım siyum Tango sağışılı biyum Tango yaşarım siyum
Hurmatli do'stlar, hurmatli tomoshabinlar, mana siz bilan ayrılışası kelmey. Mana shunday motor uchrashuvlar ko'proq bo'lsin endi. Endi premiya olishlarni chin ko'ngildan qutlaymiz. Eson sog' bo'lsinlar, ijod etsinlar, tomoshabinlarni suyundirib, quvondirib, sahnada ishlasinlar, tirishsinlar. Endi kelgan qo'noqlar sizga baringizga da zo'r etib rahmat. Kelajakda da qop-qatib erinda uchrashurga yozsin. Suda yüz alasın mı? Kişilik kurmuşsunuz.